لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып тәрбияләп, иксез-чиксез нигъмәтләре белән ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд һәм сәнәләребез булып торса иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җомгаларыбызда ишеткән вәгазьләрне файдалы гыйлемнәрдән кылып, калебләребезгә салып, файдалы гамәлләр кылырга этәрә торган сәбәпләрдән кылса иде. Чөнки җәмәгать күпчелек очракта кешеләр, мөселманнар күп вакытта ишеткән хәдисләр белән генә түгел, хәтта ишеткән Коръән аятлары белән дә гамәл кылырга кирәклекне онытып җибәрәләр. Хәтта Коръән аятларына да игътибар итми башлыйлар. Нәрсәдән бу? Бу җәмәгать нәфесебезнең көчле булуыннан һәм дөньяны алга куюыбыздан. Дөньяны артык яратуыбыз аркасында шушындый кешенең калебе шушындый хәлгә килә. Игътибар итми башлый. Аятләргә дә, хәдисләргә дә. Хәтта үзе өчен файдалы булган әйберләрне ишетсә дә, аның белән файдаланырга теләми күп вакытта. Намаз белән, ураза белән, садака белән менә шушыларны эшләдем дә һәм шулар белән тәмам булды, өстемнән төште, бурычым төште дип уйлау. Башкаларга игътибар итмәү. Үзара мөнәсәбәтләрне саннамау. Бер-беребезнең кадерен белмәү. Бер-беребезгә ачу саклау, көнләшү галәмәтләре булу, кешегә килгән шатлыкка шатлана белмәү, кешенең кайгысына кайгыра белмәү. Бу җәмәгать иманының зәгыйфьлеге. Иң бәхетле кеше кем? Иң бәхетле кеше кешегә килгән шатлыкка шатлана белә торган кеше. Бу кешенең күңелендә кер юк дигән сүз. Кешегә килгән кайгыга кайгыра белә торган кеше. Шул кирәк анарга дип әйтми торган кеше. Менә бу җәмәгать мөэмин мөселманның сыйфаты. Җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Имам Әт-Табарани китергән хәдистә Габдулла ибн Гомәрдән радияллаһу анһума. Бу хәдис хәсән. Бу хәдиснең дәрәҗәсе хәсән. Сахих ук булмаса да, бу хәдиснең дәрәҗәсе хәсән, яхшы хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнән сораганнар, иң яхшы, иң сөекле кешеләр кемнәр Аллаһ Тәгалә каршысында? Иң сөекле кешеләр. Аллаһ Тәгалә шушыларны иң каты ярата торган кешеләр кемнәр? Менә бу хадис. Без моны истә калдырырга тиешлебез. Хәзер без пәйгамбәребезнең җавабын ишеткәннән соң, ә бит ул ва ма янтыйку анил һава, ул үзенең белдеге белән сөйләми. Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле кешеләр кемнәр дип сорагач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җавап бирә. Әнфәгухум линнас. Кешеләргә карата иң күп файда китерүче кеше. Кешеләргә карата иң күп файда китерүче кеше. Кешеләр мохтаҗ булса, аларга ярдәм итүче кеше. Проблемасы булса, проблемасын чишәргә ярдәм итүче кеше. Әгәр берәрсе мөрәҗәгать итсә, менә шушындый авырлыкка төштем, ярдәм итә күрегез дип, анарга барып ярдәм итүче кеше. Бу җәмәгать мөселманның сыйфаты. Бу сыйфат мөселманнарда булырга тиеш. Һәм монда игътибарга алырга кирәк, җәмәгать, әнфәгухум линнәс, кешеләргә дигән, монда баштан мөселманнарга димәгән, кешеләрнең нинди генә булмасын, мөселманмы, мөселман түгелме, башкамы, файда ит. Кешеләргә файда итүче бул. Менә бу җәмәгать исламның йөзе. Кешеләр Коръәнне укый алмыйлар, пәйгамбәребезнең хәдисләрен дә белмиләр. Син шушы Коръәнне һәм пәйгамбәребезнең сөннәтен күрсәтүче кеше булырга тиеш. Син хәтта Коръәнне ачып менә шушылай, пәйгамбәребезнең хәдисен әйтеп менә шушылай эшләргә дип әйтсәң дә, үзең киресен эшли торган булсаң, кешеләргә йөзеңне чыта торган булсаң, Чытык йөз белән карый торган булсаң, йөзеңне кешеләрдән бора торган булсаң, бу, җәмәгать, исламга тискәре караш уята торган әйбер була һәм син шуңарга ярдәм иткән буласың. Соңыннан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә дәвам итеп. Вә әхәббул әгъмәл. Бусы иң сөекле кешеләр булды. Ә хәзер иң сөекле гамәлләр нәрсә ди? Иң сөекле гамәл. Без үткән җомгада җәмәгать Габдулла ибн Мәсгуд Аллаһ Тәгалә каршында иң сөекле гамәлләр нинди дип сорагач, ул вакытында укылган намаз дип җавап бирә. Бу юлы җәмәгать вазгыятькә карап Обстоятельства. Вазгыятькә карап, кешеләрнең бер-берләренә карата мөгамәләләренә карап, җәмәгать, вакытын туры китереп, җаен туры китереп, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм икенче төрле иттереп җавап бирә. Бусы да ислам. Әйюл ахаб, әйюл әгъмали ахаббу илаллаһ. Иң сөекле гамәлләр нинди Аллаһ каршысында? Сурурун Тудхилуху аля кальби муслим. Мөселманның күңеленә шатлык кертүең ди. Мөселман кардәшеңнең күңеленә шатлык кертүең. Аның кайгысын, борчуын бетерүең, ягъни шуның артыннан йөрүең ди. Мөселманның кайгысын, борчуын бетерүең, әү тәкъди анһу дәйнән, яки аның бурычын бурычка биргән буласың, яки мөһим түгел, синнән алмасын бурычны, башка кешедән алган булсын. анарга шушы бурычын түләр өчен ярдәм итәсең. Яки синнән алган булса бурычын, ул бурычны гафу итәсең анарга. Бу кеше җәмәгать шатлана. Бу кешенең күңеленә шатлык керә бит җәмәгать. Бу бит шатландырдың. Аллаһ Тәгалә моның белән, моның өчен сине гафу итәргә мөмкин. Кайгысын бетердең, мәшәкатен бетердең, шатланып китте. Әлхәмдүлилләһ, синең сәбәпле син мине гафу иттең. Бурычымнан котылдым дип, нинди зур шатлык керә ул кешенең күңеленә, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Бәни Исраилдә яһүдләр арасында, еврейлар, яһүдләр арасында бер кеше була. Сәүдәгәр, торговец. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә пәйгамбәребез әйтә, кыямәт көнендә сорар ди Аллаһ Тәгалә бу кешедән. Изге гамәлләрең бармы? Бу кеше әйтә, юк ди Раббым ди. Аллаһ Тәгалә белә торып сорый. Бармы изге гамәлләрең? Юк, иллә мәгәр мин сәүдәгәр идем, сату белән шөгыльләнә идем һәм кешеләргә бурычка бирә идем. Һәм бурычны кайтару вакыты килеп җиткән вакытта хезмәтчемне бурычны алырга дип җибәрә идем аларга, ди. Һәм җибәргән вакытта әйтә идем, Әгәр дә кешенең бурычын кайтарырга хәле булмаса, җае булмаса, авыр хәлдә булса, гафу ит бурычын, алма дип әйтә идем, ди. Һәм мин өметләнә идем. Бәлки, шушы бурычны гафу итүем аркасында Аллаһ Тәгалә мине гафу итәр дип өметләнә идем, ди. Җәмәгать, бурычны бөтенләй гафу ит дигән шундый әмер юк. Ләкин бераз көттереп, көтеп тору, отсрочка бирү, процентсыз әлбәттә, арттырасың аннары соң дип түгел, бусы харам. Җиңеләйтү, тагын озынайту, аннары тагын озынайту, яки түли алмаслыгын белсәң, бөтенләй гафу итү. Бу җәмәгать садака. Әлбәттә, кешесенә карап, бәлки кеше харамнар белән шөгыльләнә торгандыр. Белә торып, бурычлы килеш бәлки яхшы киенә торгандыр. Бурычлы килеш әллә нинди машиналар ала торгандыр. Бурычлы килеш әллә нинди кыйбатлы-кыйбатлы ризыклар алып ашый торгандыр бәлки. Әлбәттә, монарга игътибар итәргә кирәк. Кешенең хәленә карап. Мохтаҗ икән, бурычны гафу ит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, шушы бәндәне Аллаһ Тәгалә гафу итте. Нәрсә өчен? Кешеләрнең бурычларын гафу иткән өчен. Аллаһ Тәгалә белән мөгамәләбез, кешеләр белән нинди мөгамәлә корабыз, изгелегебез Аллаһ ризалыгы өчен генә. Бәлки бу кешенең дә миңа файдасы тияр дип эшләргә ярамый җәмәгать изгелекне. Кайбер кеше файда итә шушылай, кешеләргә файда итә, ләкин күңелендә миңа да аның файдасы тисен дип уйлый. Һәм аны мактый. Аны да мактасыннар ди. Бүләк бирә. Аны да мактасыннар, анарга да бирсеннәр дип әйтеп. Аның миңа файдасы тисен дип әйтеп, бу ришвәт кебек була. Бүләге дә, күңелендә шушындый бүләк, менә ул миңа кайчандыр бүләк биргән иде, аның миңа файдасы тисен дип әйтеп, шушы мине искә алыр әле дип әйтеп бирүе. Юк, җәмәгать. Ә пәйгамбәребез бит саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, шатлык кертегез кешеләрнең калебләренә ди. Тәһәду бүләкләшегез ди. Менә без моны җәмәгать үтибезме? Кайбер кеше бүләкләрне алырга гына ярата. Бирергә түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Тәһәду, тәһәду, бүләкләшегез ди, бүләк бирегез дими, бүләкләшегез ди. Тәһаббу. Нәрсә булыр ди? Бер-берләрегез арасында ди. Яратышу, мәхәббәт артыр ди. Машина бүләк ит димәгән. Кечкенә генә бүләк, ягъни бүләк итешү бер-береңә. Дуслыкны, мәхәббәтне, мәхәббәтне арттыра торган әйбер. Кешенең калебенә шатлык керде. Елмаюың җәмәгать тагын, елмаю. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм турында Җәрир ибн Абдулла әйтә: "Ма раани Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм илля табассама фи ваҗһи". Мине, ди, Аллаһ илчесе, ди, кайчан гына күрмәсен, ди, миңа һәрвакытта матур итеп елмайды, ди. Елмаю төрлечә була. Усал елмаю, мәсәлән, хәйләкәр елмаю. Һәм башка елмаюлар. Ләкин ихлас елмаю булырга тиеш. Кайбер кешедә елмаюны бөтенләй күреп булмый, җәмәгать. Елмай, ихлас елмай. Бу бит җәмәгать, бу бит садака дигән, ләкин акчасыз гына садака. Елмаерга да, елмаерга да саран булган кешедән тагын нәрсә өмет итеп була, җәмәгать? Тәбәссумука фи вәҗһи ахика садакатун. Кардәшеңә ди, елмай. Кояш чыккач күңелләребез күтәрелеп китә бит, җәмәгать. Елмаю Аллаһның рәхмәте. Елмайдың, чытык йөз белән аны чагыштырып буламы? Җәмәгать бер кыйсса шушы уңайдан. Яр буенда балык тота торган җирдә 6000 кеше эшли торган бер завод була. Фабрика дип әйтик инде, заводмы. Шушында җәмәгать балыкларны тоткач, балыкларны кертеп элеп куя торган, туңдыра торган туңдыргычлар, морозильниклар. Шушында 6000 кеше эшли. Шушында була Охранник, сакчы. Кич белән бит инде озаталар һәрбер кешене. Озатып, шушы охрана яныннан узып китәләр. Бер заманны бер кешене күрми. 6000 кеше арасыннан бер кешене күрмәгән. Кая ул? Бу кеше, җәмәгать, Балык саклый торган холодильник, морозильникка кереп, артыннан ничектер ишек ябыла. Аны беләсез, эчке яктан ишек юк, ачып чыгып булмый. Ишек шапылдап ябыла да эчтә кала, кычкырып та карый, шапылдап та карый, ишетми беркем дә. Томат. 5 сәгать тора шушында. 5 сәгать буе шушында туңып инде үләргә вакыт җитә дип әйтеп уйлаган вакытта шушы сакчы, шушы охранник килеп ишекне ача. Эзләп йөри моны бу кешене. Һәм шушы заводның начальнигы соңыннан сорый. Шуннан кешеләр сорыйлар. Ничек соң син аның анда икәнлеген белдең һәм, гомумән, бөтен кешенең чыгып киткәнлеген, бетмәгәнлеген каян белдең? Дип сорагач, шушы сакчы әйткән, җәмәгать. Ул, ди, минем янымнан, ди, узып киткән саен, ди, миңа әссәләмү алейкум дип әйтеп, ди, ачык йөз белән елмая иде, ди. Бер кеше. Ачык йөз белән елмая иде, ди, Әссәләмү алейкум, дип әйтә иде. Һәм ачык йөз белән елмая иде, ди, хәлләрне сорашып китә иде, ди. Һәм җәмәгать ничек шушы кешене онытып була? Җәмәгать шушы садакасы без кечкенәгә саный торган садакасы аны үлемнән коткара дип әйтергә була җәмәгать. Сәлам бирә. Пәйгамбәребез нәрсә ди саллаллаһу алейхи ва сәлам сәлам хакында? Җәмәгать, сәлам бирәсең, сәламгә кайвакытта сәлам кайтармыйлар. Язасың, юк, җавап, җәмәгать, җавап юк. Вә алейкумуссәлам дип язырга иренгән кеше. Җәмәгать, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әбхалун нас иң саран кеше мән бәхилә биссәлам, сәлам бирмәгән кеше. Әссәламу алейкум. Вә әгъҗазун нас, иң көчсез кеше ди. Мән гаҗизә анид дуа, дога кылырга көче җитмәгән кеше. Иң көчсез кеше дога кыла алмаган кеше, дога кылмый Аллаһ Тәгаләдән сорамый. Көч тапмый үзендә сорарга. Һәм иң сараны сәлам бирмәгән кеше. Бу кеше сәлам бирә. Елмая һәм хәлләрен сорый. Хәл сорашу шатлык кертәме күңелгә, юкмы, җәмәгать? Нинди зур шатлык кертә. Менә шушы шатлык керткән кешенең, кешенең күңеленә шатлык керткән кешенең күңеленә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең күңеленә шатлык кертә торган була. Аралары йомшара, мөгамәләләре яхшыра, җәмәгать. Лән тәдхулул җәннәтә. Җәннәткә кермәячәксез. Хәтта туъмину. Иман китергенчегә хәтле, ышанганчыга хәтле ди Аллаһка ышанганчыга хәтле. Коръәнгә, пәйгамбәргә, фәрештәләргә ышанганчыга хәтле. Ва ла туъмину хәтта тәхәббу. Һәм ышанучылардан булмаячаксыз, бер-берегезне яратмый торып ди. Бер-берегезне яратмасагыз, ышанучы булып булмыйсыз, ди. Әлә әдуллукум галә шәйин изә фәгальтумуху тәхәбәттум. Ә мин сезгә өйрәтимме, ди, араларыгыз якынайсын өчен, мәхәббәтегез бер-берегезгә якынлыгыгыз артсын өчен, ди, бер әйберне өйрәтәм мин сезгә, ди. Өйрәтимме, ди, шушыны, ди. Әфшүссәләмә бәйнәкум. Сәламне таратыгыз араларыгызда. Сәлам бирегез. Җәмәгать, белдек шушы хәдистән Аллаһ субханаһу ва тәгалә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә белгерткән шушы хәдистә иң хәерле гамәлләрне һәм иң хәерле кешеләрне. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, шушы вәгазьнең ахырында әйтәсем килә. Вә лә ән әмши, шушы ук хәдис бу, җәмәгать, имам әт-Табарани китергән. Вә лә ән әмши мәгә әхин ли фи хаҗәтихи әхәббу иләйя мин ән әгътәкифә фи мәсҗиди һәзә шәһран. Кардәшемнең йомышы белән Хаҗәте, йомышы белән. Минем йөрүем, ди, бер мөселман кешенең, кардәшемнең, ди, йомышы белән йөрүем, чыгып китүем. Бу пәйгамбәребез, Аллаһ илчесе. Минем өчен сөеклерәк, ди, нәрсәдән? Бер ай буе шушы мәчетемдә чыкмыйча гыйбадәт кылып игътикафта торудан. Җәмәгать игътикаф дигән сүз мәчеттән чыкмыйча гыйбадәт кылу дигән сүз. Күпмедер вакыт, яки бер көн, яки ике көн. Ә монда бер ай буе шунда ашый, шунда эчә, шунда тора, шунда гыйбадәт кыла, Коръән укый, зикер, тәсбих әйтә, дога кыла. Бер ай буе. Бер ай буе бу пәйгамбәребезнең мәчетендә анда укылган намаз мең намазга тапкырлана. Мең намазга. Бер укыган намазың мең намаз була. Шушы Мәчеттә бер ай буе торып гыйбадәт кылуга караганда, кардәшемнең йомышы белән каядыр чыгып китеп баруым, хаҗәтен үтәвем, ди, хәерлерәк, ди. Бер ай буе мәчеттә торуга караганда. Әгәр дә шушы кардәшеңнең ди йомышын, ди, ул канәгатьләнгәнче, ди, үтәп бетерсәң, булышсаң, ди, Аның, ди, кыямәт көнендә аягы тая торган урында Аллаһ Тәгалә аякларын ныгытыр, ди. Кая безнең аякларыбыз таячак? Сират күперендә. Мөэмин мөселманга карата булган мөнәсәбәт, җәмәгать. Әйдәгез, җәмәгать, шушы хәдисләрдән, шушы вакыйгалардан гыйбрәт алып, Аллаһ Тәгаләгә карата булган, Пәйгамбәребезгә карата булган мөнәсәбәтләребезне шушы аятьләрне тыңлаганнан соң, хәдисләрне тыңлаганнан соң, ихласлы булып шушы тормышта кулланырга тырышыйк, җәмәгать. Барыбыз да. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы изге гомерләр насыйп итсә иде. Араларыбызга өлфәт, мәхәббәт салса иде. Аллаһ Тәгалә авыруларга хәерле шифалар бирсә иде. Илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп итсә иде. Бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән, я Раббым Аллаһ, үзең имин кыл. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين إن الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله